Туган тел дип әйтүгә, минем күз алдыма Тукайыбызның кабатланмас классик төгәллек белән әйтелгән матур тел дигән сыйфатлавы күз алдыма килә. Беләсезме, бу дөньяда һәрбер кешегә үз әнисе иң матуры, алыштыргысызы булган кебек, ана теледә һәрбер татар кешесе өчен иң матуры, алыштыргысызы булырга тиеш дип уйлыйм. Аңлау миңа калса кешенең нинди үрнәкләрдә тәрбияләнүеннән һәм нинди әдәби тел үрнәкләрен ишетеп үсүеннән, культурасыннан һәм дөньяви күз алды ала белүеннән киләдер дип уйлыйм. Мин үзем шәхсән бәләкәй вакыттан телебезнең матур үрнәкләрен татар театры артистлары авазыннан, радиолардан тыңлап, аннан соң телевидениедан күреп, матур әдәбиятыбыздан классик улпатлы язучыларыбыз Әмирхан Еники, Аяз Гыйлаҗев әсәрләрендәге матур әдәбиятны укып, андагы матур әдәби телнең классик өлгеләрен укып үстем. Абыстай, әгәр башка йомыш булмаса, мин мунчага барып кайтыр идем. Нәрсә эшләргә уйладыңмы? Сәфәрләрдә йөргәндә, чит илләрдә, башка төбәкләрдә милләттәшләребездә шуны сизәм. Татар театр спектакльләрен караганда, алар шушы татар кызларының образларын, матур аһәңле сөйләмне ишетеп, татар тарихын күреп сәхнәдән, сәхнәдәге гүзәл дөньяны күреп татар мөхитенең, менә бит мин дә шушы гүзәл татар халкының бер вәкиле дигән горурлык хисләр күрәм. Театр дөньясы бит ул җанлы сөйләм. Сәхнәдә тел хәзер туа, хис аша туа. Татар телен бәлки бик аңлап бетермәгән кеше дә аны хис аша тизрәк аңлый, тизрәк тоя татар телен. Шуның өчен менә мин уйлыйм, алга таба да безнең яшьләребез татар театрларында йөреп, шушы үрнәкләрне күбрәк күреп үссеннәр иде. Без менә татар теленең сакчылары, татар артистлары милли горурлыгыбызны, татар телебезне бергәләшеп сакласак иде.